Төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр белән шул кадәр тыгыз элемтәдә торучы вәкил белән Гөлнаш Әйхүлгә аралашабыз без. Гөлнаш, шуның да сез бик күп йөрисез, әйеме? Районнарда гына түгел, чит төбәкләрдә генә, чит илләргә дә хәтта чыгасыз. Безнең милләттәшләребез белән шул кадәр тыгыз элемтәдә яшәйсез. Ораларны суытмау өчен нәрсә мөһим? Нинди шарт? Менә беләсеңме, Айгөл, мәсәлән, безнең һәрбер җирдә оешмабыз бар. Безнең 400-дән артык милли оешма бар. Бу бөтен дөнья күләмендә. Әле аның бар яшьләрнеке үзенең аерым оешмалары бар, ак калфакның аерым оешмалары бар. Гомумән күп безнең татарларны берләштерә торган оешмалар. Һәм безне барыбызны да бары тик бер максат берләштерә. Без татар булырга тиеш. Без татарлыгыбызны күрсәтергә тиеш. Без татарлыкны сакларга тиеш. Менә ул андагы оешмалар ул бит акча алып, акча түләп эшләнә торган оешмалар түгел. Ул күңел халаты, күңел кушу белән эшләнә торган эшләр. Шуңа күрә менә шул барыбызны да шул бер хис берләштерә, милләткә хезмәт итү. Аны тәнкыйтьләүчеләр дә күп инде, мактаучылар да бар. Тәнкыйтьләргә без барысына ияләштек инде. Ләкин ничек кенә булса да күңел кушкан, без эшләргә тиеш. Ничек кенә булса да милләтебезгә хезмәт итәргә тиеш. Менә быелгы 2021 ел ул безнең халкыбыз өчен бик мөһим ел. Чөнки халык саны исәпкә алу булачак. Һәм шуны әйтәсе килә, менә һәр кемнең күңелендә мин татар дигән хис булырга тиеш. Ул горурлык хисе. Менә мин чын күңелдән әйтәм, мин горурланам татар булуым белән, мин шатланам. Менә безнең әле күптән түгел булып узды, мартның ахырында, апрель башында бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенды. Ул быел 9-нчы мәртәбә узды һәм аның 9 тапкыр менә ул узды. Узган уздыра алмадык инде, шул пандемия аркасында президентыбыз катнаша. Рөстәм Нургаев бу юлы чыгыш ясаганда әйтте. Безнең халык яла торган халык түгел. Без татар булудан оялмыйк диде. Бу чыннан да шулай. Безнең башкарган эшләребез дә бик күп. Башкарасы эшләребез дә бик күп. Мирасыбыз да бай. Әдәбиятыбыз, мәдәниятыбыз, тарихыбыз. Менә шуны аңлап, менә шуңа сокланып, шуңа горурланып һәм булдырылганча милләткә хезмәт итсәк иде. Һәм халык саны исәпкә алган килүчегә менә волонтерлар җөрәячәкләр инде. Татар дигән графага теге галочка куйсыннар иде дип әйтәсем килә. Менә безне тыңлап утыручы һәркем безне тыңлап утырганда куячаклар, чөнки алар Болгар райосын татар дип, милләт дип җан торучылар, йөрүчеләр тыңлыйлар, әйе. Һәм алар башкаларга да җиткерсеннәр иде. Менә халкыбыз без бүгенге көндә Россиядә сан буенча 2нче урында. Менә шул югарылыкта калсак иде дип уйлыйм мин. Сентябрь ае әйтеп биткәнемчә безнең өчен сынану ае. Без әлбәттә бу сынауны җыеп чыгарбыз дип уйлыйм мин. Милләтебез сакланыр. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең күбесе туган телебезне белә, әлбәттә. Менә тел ул милләт булып сакланып калуның төп факторы дип әйтәләр. Туган телне белмәгән милләттәшләребезнең узаңын ничек итеп үстереп була? Бар менә шундый милләттәшләребез, катнаш гаиләдә үскәннәр бар. Катнаш гаиләле милләттәшләребез дә бар. Ләкин алар инде менә шушы татар оешмасына кирип киткәннәр икән, телне белмәсәләр дә. Алар инде үзләрен татар дип саныйлар. Аларның кылган гамәлләре дә шактый. Бар андый менә сокланып әйтә торган һәм катнаш гаиләдә үсеп тә үзен татар дип санап, теге милләт аерган вакытта туган татар телен өйрәнүчеләребез дә, безнең андый оешма җитәкчеләребез дә бар. Безнең Калининградта яши Хәкимә абыебыз, аңа тиздән 100 яшь тулачак Алла бирсә. Ул шунда милли үзе чыгышы белән Мордовиядан һәм сугыштан соң инде ул шунда калган, шунда яшәгән, шунда гомер иткән. Аның килене башка милләттән, рус милләтеннән, ләкин килен татарча сөйләшә кайнатасы белән. Менә алар мисал өчен әйтәм инде, бер андыйлар күп. Беренчедән үзенең кайнатасына хөрмәтне күрсәтә, икенчедән аның милләтенә хөрмәтне күрсәтә. Әлбәттә, менә Хәкимә абый аңа татарча эндәшә, ул да татарча җавап бирә. Менә андый милләттәшләребез дә бик күп безнең. Инде туган телдә сөйләшә алмаган, ләкин аңлаган һәм үзенең татар икәнен белгән һәм милләткә хезмәт иткән татарларыбыз да, Аллага шөкер, юк түгел бар. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезне нәрсә борчый дип сорыйм әле. Бармаларны борчыган сораулар, нәрсә белән борчылып, янып киеп йөриләр алар бүгенге көндә? Татарлар, халык Алайса гел матур дип кенә сөйлибез бит без, проблемалар юк түгел, бар бит инде ул. Бар, әлбәттә, ничек булмасын инде. Менә һәркем милләтне саклап калыр өчен тырыша. Әлбәттә, менә безнең Сабантуйлар уздыралар да, шуның белән эш төгәлләнде дип санап тәнкыйтьләүчеләр дә бар. Минем әйтәсем килә, Сабантуй ул берләшү мәйданы. Менә оештырып карасын Сабантуйны. Менә шу әйткән кеше оештырып карасын, Сабантуйны оештырып буламы соң аны? Ул Сабантуй мәйданында туган телдә яңгырый. Туган моң да яңгырый, милли моңнар. Татар биюләрдән да яңгырый бит. Халык үзара аралаша, милли киемнәрдән киләләр, милли җырлар яңгырый, милли ризыклар пешә.
Менә бу бит инде халыкның үзара аралашуы, шул бер мәйданга туплануы. Менә андый менә узган ел сабантуйлар булмады, әлбәттә тырышып карадык без виртуаль сабантуйлар оештырырга. Ул сабантуй түгел инде. Ул карап Тотып карамагач, татар тотып карамый шаммый. Әйе. Менә шу сабантуй ул төптән уйлап, аны борынгы бабаларыбыз уйлап тапкан әйбер. Ул меңәр еллар безнең халкыбызга сеңгән әйбер. Һәм ул татарлыгыбызны алга этәрә торган әйбер дип әйтәсем килә минем. Һәм шунда менә ул татарча гына барсын өчен, татар җырлары җырлансын өчен. Монда бит теләк кенә түгел, матди ярдәм дә кирәк мәсәлән әйбәт. Андый безнең эшмәкәрләр бездә җитәрлек. Менә һәрбер төбәкнең үзенең эшмәкәре бар. Алар берәү генә түгел, алар берничә. Алар менә шушы зур бер йодрыкка берләшеп кирәк вакытта без ярдәм итә ала торган эшмәкәрләребез бар. Шуны әйтәсем килә, менә сабантуйлар димәктән без узган ел сабантуйларны уздыра алмадык, ләкин безнең быелгы сабантуйларыбыз Алла бирсә узачак. Безнең бит инде Россия күләмендә уза торган, бөтен Россия татар авыллары сабантуе бар. Безнең бар федераль күләмдә уза торган сабантуебыз. Менә авыллар сабантуе без аны узган ел Татарстан тасырның 100 еллык уңаеннан Мөслимдә уздырырбыз дип хыялланган идек. Узалмады. Без аны быел шунда уздырачакбыз. Мөслимдә узачак, Алла бирсә. Менә безнең ишетүчеләр килсеннәр Мөслимгә. Мөслимнәр алар ныклап әзерләнделәр, сабантуй мәйданында бизәделәр. Менә чын татар районы. Анда татарның төбе тамыры белән шунда яшәп ята. Рәхәтләнеп татарлыкны күреп китә алар. Инде безнең булачак федераль күләмдә уза торган федераль сабантуебыз ансы Нижневартовск шәһәрендә. Менә анда барга җыенабыз. Сабантуйларга килсәк, менә без яңа проект, бу шахтерлар сабантуе дип атала. Кемерово өлкәсенең 300 еллыгы. Шул уңайдан шахтада безнең бик күп милләттәшләребез шахтада эшләгән, шахтада хезмәт иткән. Акча эшләргә китүчеләр дә бар. Бәхет эзләп китүчеләр, әлбәттә, шунда төпләнеп калганнар, шунда яшәгәннәр, шунда мәрхүм булганнар, гаилә корганнар, балалар үстергәннәр, хәзер оныклары инде. Һәм менә шул шахтерлар сабантуен уздырырга дигән теләк тә бар безнең. Моны Кемерово хөкүмәте дә хуплады, чөнки очрашу вакытында Василий Язович хөкүмәт җитәкчесе, губернатор белән очрашты. Алар бу тәкъдимне үзләре тәкъдим иттеләр, без хупладык, әлбәттә. Һәм инде Кемерово өлкәсе шахтерлар гына түгел, безнең шахтерлар Донецкида, Луганскида, анда да бар, менә шуларны да чакырып, менә халыкара күләмдә уза торган шундый бер матур бәйрәм уздырырга дигән планда торабыз. Татар конгрессын без күбрәк чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең мәнфәгатьләрен кайгыртучы структура буларак беләбез. Башкортстанда кайбер татар артистларының концертлары булдырылмый калу, анда яшәүче милләттәшләребезнең хокукларын чикләү кебек тоелды. Чөнки алар туган татар телләрендә җырлаучы, яраткан артистларның шушы тамашаларын караудан мәхрүм калдылар. Татар конгрессының бу мәсьәләгә позициясын инде карашын инде һәм нинди ярдәм күрсәтә ала, теләктәшлек итәме берәр ничек? Беләсеңме, бу бит инде ике хөкүмәтнең ише. Монда Мәдәният министрлыгы, ике яклында Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм Башкортстандагы Мәдәният министрлыгы икесе килешеп эшләргә кирәк дигән позициядә торабыз без. Инде татарлыкка килгән, әлбәттә, һәрбер татар артисты ул бит инде хокуклы, без бит Россиядә яшибез. Һәм үз телендә чыгыш ясарга аның хокукы бар. Һәм алар һәр җиргә барып, хәзер инде пандемия әзрәк бит кимеде, Аллага шөкер. Әзрәк шикләр киметелде. Инде хәзер 75% залга тамашачы җыяла. Миңа калса, һәрбер менә бит Башкортстан тамашачы артистлары киләләр, бездә чыгыш ясыйлар. Безнекеләр дә барып чыгыш ясарга хокуклары бар дип уйлыйм мин, һәм ясарга тиешләр дип уйлыйм. Әлбәттә, бу мәсьәлә хәл ителер. Алла бирсә, менә ике яктагы хезмәттәшлек яңадан шундый матур рухта, мин уйлыйм, синең монда күз алдыңдасың Фирдус Тимаев да, ул да барып концерт күрсәтер. Алла бирсә, Илсиянең концерты белән дә тамашачылар очрашырлар дип уйлыйм. Шикләнгән бер-ике генә җырчы инде безнең. Аларны көтә Башкортстан тамашачысы, безнең артистларыбызны көтәләр. Андагы татар тамашачысы көтә. Алла бирсә, бу әйбер матур гына тормышка ашыр дип уйлыйм. Әгәр дә бу темага кирип киткәнбез икән, менә минем интернет киңлекләрдән шундый мәгълүматкә тап булдым һәм сорау бирәсем килә. Ул минем сорау түгел, бу Фирдус Тимаевның соравы. Бүгенге көндә татар конгрессы нәрсә эшли дип сорый
Тимаевны мәсәлән Якутияда якташлары көтә. Якташлар янына җибәрми мәсәлән Татар конгрессы да, Сабан туйга чакыралар да бәясен әйткәч, акча юк дип әйтәләр. Мин моны цитаталыйм да Интертат газетасыннан. Аны да оештыра алмагач нишләп утырасың анда Татар конгрессы ди һәм кайбер шәһәрләрдә Татар конгрессы көчле эшли ди. Мәсәлән Сургутта да авторитетлары бар ди, һәм хәтта гафу да үтенә ул. Былтыр Татар яшьләре форумы булды, акчабыз күп түгел килә алмасыңмы диделәр, проблема юк, барып җырлап кайттым ди, шундый күңелле булды. Һәм менә бүгенге көндә аның менә шушы сорау бар ши. Ни өчен, әгәр дә аны күрергә телиләр икән, ерак төбәкләрдә ни өчен Татар конгрессы моңа теләктәшлек итә алмый, барысы да акчага гына бәйлеме? Конгресста акча юк бит, без акча түләмибез, ләкин менә без конгресска билгелибез икән, Сабан туйларын оештыра Мәдәният министрлыгы. Без Сабан туйларга оешмалардан җыябыз, кайсы вакытта Сабан туйлар була икәнен, һәм артистларга тәкъдим итәбез. Менә беркемнең дә барып чакырып бармый калганы юк әле. Мәсәлән, Фирдүстә әгәр дә тәкъдим ителсә, ул да бармый калмас дип уйлыйм. Әгәр дә зур гонорарлар бездә менә Фирдүс сораган бик күп бәяләр булса инде, андый түләү мөмкинлеге юк конгрессның. Ул инде бирелгән, ул хөкүмәт акчасы. Хөкүмәт акчасын ничек бирәләр? Шулай бүленә. Әгәр дә кем милләт өчен яши икән, димәк, ул монда үз акчасын кызганмаска тиеш дигәнне әйтергә телисез инде. Әйе. Әгәр ул барып концерт куясы килә икән анда, аңа бит берәү дә комачауламый. Милләт дип янып киеп йөри икән, димәк, анда Үзе барып, монда акчада тора торган дигән сүз түгел. акча эшләү уе булырга тиеш. Әлбәттә. Менә Сабан туйларга кемне тәкъдим итсәк тә, мәсәлән, артистларның бармый калганнары юк. Анда Хәмдүн апа да җырды, мәсәлән, Нижневартовскка барып җырлап кайтты Хәмдүн апа соңгы бер елда. Үлеп киткәнче, ул үзмәктә булсын, бүген искә алабыз Хәмдүн апаны. Хәнияләр дә җырлый, Зәйнәп тә йөри, bütün артистлар да йөри. Мин теге андый акчабыз юк безнең, андый берне мин әйтә алмыйм. Мөһиме менә шушы нидер аңлашылмаучанлыкларны булдырмыйча, теләктәшлек белән бер-берегезгә Әлбәттә,